Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар! Бу минутларда без Җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез һәм студиябезгә килеп ирешкән бердән-бер котлау хатын иясенә ирештерәбез. Байлар Сабасында яшәүче Газизуллин Ильяс Хәниф улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Ильяс белән без бик күп еллар тыныч кына, матур гомер юлы узабыз. Ике ул һәм бер кыз үстердек. Бер улыбыз белән кызыбыз тормыш корып балалар үстерәләр. Ильяс гаиләдә тугрылыклы ир, кадерле әти, тормышыбызның олы терәге, алтын баганасы. Без аның киң җилкәсенә ышыкланып, тыныч, мул тормышта яшибез. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен генә телибез. Син безнең саклаучыбыз да, яклаучыбыз да, тормышыбызны алып баручыбыз да. Күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә, бер-беребезгә гел дә кирәк булып, кадерле һәм хөрмәтле кешеләр булып, озын гомер кичерергә язсын иде безгә. Шәфкатьле, изге күңелле, Туган җанлы бит син. Килер еллар шатлык-куанычларга мул булсын. Гомернең көзләрен дә, пар канатларыбызны тигез кагып, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, тынычлыкта, муллыкта, балаларыбызның игелеген күреп, оныкларга куанып үтәргә насыйп булсын иде безгә. Алтын көзләр килгән мәлдә дөньяга тугансың син. Корычтай нык һәм таза бул, барысына лаек син. Юбилеең котлы булсын, бу бит Аллаһ бүләге. 70, 80, 95-кә авырмыйча җит әле. Үзең тарттың тормыш йөген, авырлыкларга түздең. Шуңадырмы бик тә чиста күңелеңдәге көзгең. Өй җылысын таратмый яшәдең, балалар дип янып яшәдең. Нинди генә вакытлар булмасын, сер бирмәдең, түздең, дәшмәдең. Горур башың түбән имә әле. Һәммә кеше сиңа соклансын, бүгенге көнең бит собханалла, Ходай сине үзе сакласын. Лаеклы булсын ялларың, китерсен бәхет, саулык, янәшәдә якыннарың, күр әле, нинди байлык. Гомер юлың сикәлтәсез, борчу-хәсрәтләрсез узсын, балалар игелеген дә әле күрергә язсын. Матур гомер бирсен Ходай, юбилейлар килеп торсын, пар канатың белән бергә йөрәк уты бергә янсын. Чит баланы кочагыңа алып, назлап, сөеп кенә үстердең. Һәйкәл куяр идем синдәйләргә, алтын йөрәкле бит син безнең. Рәхмәт сиңа барсы барысы өчен. Ходай сине үзе зурласын. Гомер сәгатеңнең телләре дә әле бик күп саннар санасын. Кадерлем, борчу-шатлыкларны уртак итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизгелләрне бергә кичерерлек, ярты җаның булып яшәрлек кешең булса, тормыш диңгезен кичү дә җиңелрәк. Син минем терәгем, саклаучым һәм яклаучым, ышанычлы, кадерле кешем. Пар канатларыбыз каерылмый, тормышыбызга куанып яшик. Син безгә терәк тә, бик кирәк тә. Бер-беребезнең кадерен белеп, аңлашып, тормыш сукмакларын бутамыйча, гел янәшә атлап үтик. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илмира, бу теләкләргә улларыбыз Илнар, Илназ, кызыбыз Карина, киленебез Айгел, киявебез Илфир, оныкларыбыз Айдан, Самира, Камелия да кушыла дип нокта куела тәбрикләү хатына. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итә. Әй гомерем, нишләвең бу? Язлар, җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып аласылар килә, Иртәрәк дия-дия. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Альфред Яңшибетов Альшайский, Татарстанның ат казанган артисты, яшь егетебез, талантлы якташыбыз Илфат Шәехов, Марат Шәйхетдинов, Арсен Каримов. Тәгәрәшкән алмаларга күбәләктәй кар ява. Әй гомерем, нишләвең бу? Ашыгасың кайларга. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идем шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр кай арада әйләнделәр алмага. Резидушка, сиңа рәхмәт. Ләйсән Россиевнага иң рәхмәтнең иң зурысы. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесының бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклап, яратып яшәгез.